Utlar hazır, orundakilar orununda üstölünü koyabız. Tek, Dine koya özü. Mine şaltırata. Dine hayırlı günler. Dina zabıysanız söz hayırlı gün. Men boşqa qırğan butak tapşuruğun olup bara alım. Жаңыл barışı izleysi bularım olsa. Yarar anladım. Nerse? Dine kitemdi. В смысле? Яңа бару sizlere gerek. Илназ абый, siz кофе сұрағаныңыз алып келдім. Tanıta sizlere gereğini. Алып келдім кофе. Сәлем достар, сезнең белән мин Фәридә һәм бу Кырган бутакның чираттагы чыгарылышы. Бездә бүген шундый менә шәпски, крутой кунаклар идегез бергәләп танышып китик. Рөстәм Асаев, Татарстанның атказанган артисты, Казан шәһәр филармониясе солисты, бас тавышлы татар җырчысы. Йомшак ягы 2-3 ел саен машина алыштыра. Ой, рәхмәт. Ойнас Ахунов, Кораш төркеме солисты, Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган. Акча туздырырга яратмый, йөргән кызы тыштан да эчтән дә мотор булырга тиеш. Сез бер-берегез белән танышмадыңызмы бу Ойнас? Tanış. Konservatoriya yıllarında bir biz indi Bir 4-nji etajda birga yürüdük. 4-nji etajda bizni интектире торган факультетның bir инде бу студенты иде ул вакытта. Һәм шулай ук сез икегез дә Башкортстаннан. Шулай бит? икән. Шулай. Һәм Рөстәм абый, минем сезгә шундый сорау, сез белә идегезме Ойназның Караш группасында чыгыш ясаганын, аның шул группада инде менә Бу егетне ялгышмасам беренче тапкыр җырлаганын күрмәдек, җырлаганын түгел, сәхнә артында шәһәр көнендә катнаштыгызмы сез? Әйме? Төркемегез белән. Мен шунда күрдем. Быел әйме? Шашы янында. Барса да хәтерегездә. Без аны башында күрдек. Съемкалар башында. Булай инде мин аны музыкант буларак консерватория елларында һәр вакыт әйтәм бит, очраша иде коридорда. Ул һәр вакыт ачык йөзле егет, һәр вакыт исәнләшеп йөри торган егет иде. Менә шуның белән минем хәтердә калган. Бүгенге көндә дә елмаеп, мотор иттереп утыра, мотор прическалар белән, мотор күлмәкләр белән. Шәһәр кызардым. Шулай. Рөстәм абый, менә минем шундый сорау сезгә. Әгәр дә менә шундый мөмкинлек булса, сездән сорыйлар. Менә сезгә Караш группасы безнең менә шундый ачыла, сез шунда чыгыш ясасагыз киләме, әллә инде сольны чыгыш ясаячаксызмы дип менә шундый выборга куйсалар, кайсы якны сайлар идегез? Мин Караш группасын булай күрер идем. Менә шун музыкантлар җыеп, ул төркемне үзем җырчы булыр идем. Менә ана син Рөстәм абый белән таныш, менә нәрсәләр беләсең Рөстәм абый турында? Нинди бәлки фактлар, яраткан җырын? Мин бөтен биографиясын карап чыктым. Әзерләнгән. Монда катнашабыз дигәч, Рөстәм абый белүегезчә 20 сентябрьдә 1977 елда туган. Бұрын заманда. Так. Балышлы авылында, Благовар районында, Башкортстан Республикасында. Уенга күчәбез, ниһаять. Ире күтле, популяр татар җырлары арттан алга таба яңгырый. Бу нинди җыр? Аны кем башкара? Кунаклар шушы сорауларга җавап бирергә тиеш. Һәм инде бу бит инде уен кебек бара, шуңа күрә сез теге соперничество булачак. Монда кем җиңәчәк бүгенге безнең чыгарылышта? Рөстәм абыймы яки Ойназмы? Димәк, киттек. Беренче җыр тыңлыйбыз. Сез әзер? Так. Güzel Orhan. Güzel ayol. Уемча. Наның аңлашылмаймы? Җырның исемен хәтерләмим инде. Менә әйбәтләп тыңласагыз, ул аны бик чатка әйткән кебек. Менә. Аңа бер куйсагыз, нәрсә бу? Biraz тавышын ачырабам. Яшьлектер инде, яшьлектер. Нәрсәдер. Яшик диме? Менә әйе, ни дирә шундый сүз? Кил Кил, әйе, кил. Кил яныма.
Ну міне шол Келші, келші, yanına. Всё. Kişi kişi yanıma, kulağına bir kulağıma, ben gezeyim deyip yaşarım nur sürüp yollarıma. Rüstem abi dürüst cevap berdi. Güzel Urazova. Güzelini tanıdım sırası, anın tırmırın. Güzel Urazov, келші yanıma. Dürüst. İkinci jir. Bu DJ Radik hem Oyrat Safin iki yürek. Tanan dürüst cevap. İkisi de karşıtlar. Takdir bilip ballar giyip kanatlanıp uçtular. Mümkünlük Böyle mi dürüst gece mesele sizle koyunuzlar yok mu? Anladınız mı sizde? Ben современныйларны бик. Ол енді уже бір 4-5 yıl элек Ne? шыққандар. Мен даже bu яңа аранжировка не стилі болғаш, уларға да мәлім етем, мені кәш білемін. Bu ne turunda anekdot da var bет. Так, başlana. Hazır En kızıklı bir moment. композитор, студент бек борчылып отыр екен да. Именно ертеге музыка жазасы бар, бірнеше башка бірнеше музыка келмеді кеш. Не оқытушыңның керегін ғана жазда бар. Ол айтып қарағанымда бақ келіп шығады бетеді. Бақ музыкасы. Mine şuşunday mezek. Шундайрақ бізді де шулай айтасыз дейді бүгін, еме? Hem üçüncü jir. Dinleybiz. Погружение Африки. Шолай өтеш тәді. Sen bana мен aşağıdan, что ли? Reaksiyalar bararak pronunciasyonu. Mesela olmuyor. Kimning jiri? Kim jirli? Хотя бы ушул. Скрипка bilen men. Менің Rüstem мындай abi. скрипка bilen болса қыр қазлары түгіл ме екен? Түгел мекен яки шулай. Ничек аңлашылды? Алмай. Яңа жыр келіп шықты бұл TikTok'қа. Бүтінлей аңламаймын мұны. Ну, төп жауап. Скрипка bilen қыр қазлары жырларын болды. Һәм bu Дұрыс ответ ме? dürüst cevap. Nihayet. Yürek erinip kala, yürek sıkrap yana, kır Қазалары кебек сені кеткеш. Яхшы, хәзер инде без икенче турга күчәбез. Соңгырау көй. Балалар популяр татар җырларын көйли. Кунакларның максаты җырның исемен һәм кем җырлавын ачыклау. Демәк, сез әзер башлыйбыз. Уран, уран, уран. Түнгі орам Әлфина Самова. Тадан, дөрес җавап. Ulyapni qibla olmay, ulu minem işin tuğan. Urlama sinana minnen, aldır şıtınıge huram. Икенче. Видеоролик Алисаның карап китәбез. Araba önünde, koyma samadı, sihirli ötemleri, geçici kalmadı. Birimi yoktuğu, şuanı alaşı, sinirimize kalırsa başa. Шулайрак ма? Мен отырам просто. Нәжли подсказка. Ике кеше җырлый. Гомумән бүтін жыр ике сүздә ике нотадан хәзерге заман җырлары. Шуңа Кіші жерде. ике кеше дуэттер инде, әйме? Шокер. Бу дуэтлар бүгенге көндә. Популяр җыр. Популяр. Соңғы бию! Мен кайчаннан бері соңғы тур дип отырам.
Ярар, почти. Мен мұны Эльмира Нагимова һәм Марат Ерөлин. Қолыңаны билеме қой, жаласын солышынан той. Сүнді көгімде матур татлы сүйу, қалсын көңілде бізнің соңғы бию. Қолыңа билеме қой, жаласын солышынан той. Қалсын көгімде бізнің соңғы бию. Жырлай ойнас. Сен ойнасып танышсың Мен мı? распевать етіп келмедім. Демек сен алар белән таныш түгел, әйеме? Мен алар белән күзгә күз таныш түгел, әмма дә ләкин Карап барасың. аларның җырларын булай беләм. Марат Ерөлинның җырына күптән түгел генә кавер ясаганым, гитара тотып. ижаты белән таныш инде. Әйе, Иҗатлары белән. белән таныш. Демек, әлеге турда лидирующий позицияда безнең дадан ойнас. Айнас. Һәм инде күчәбез 3нче турга. Саңгырау клип. Экранда популяр татар клиплары күрсәтелә. Тик тавышлары юк. Җыр нәрсә турында һәм аны кем җырлый? Кунаклар шуны ачыкларга тиеш. Бу бик әзерләнеп. Тахир Асылгәрәй инде бу. Башкортстан егете. Бу мин мәктәп әйбер укырга киләм. Бу кая менеп бара икән? Бу без ничек репетициягә барабыз. Әйе. Репетициядән соң Репетициядән кайтып киләсез син. авыр өйләрдән соң. Арады. Йорты юлда узмаган. Так. Мен аның җырларын әйтә алмыйм инде. Авыр хис. Менә килеп чыгып киттең син ойнас. Репетициянан соң шапка кишмәгәч. Бу иртән торам. Кроваттан уна плавно. Менә теге. Ул мем ясап була. Асылгәрәй. Так, нәрсәдер тапты бу. Мен нишләтәчәк? Алыс. Ашый. Юк, ашамый ул аранысын бәлки нитәдер. Юк, бу Ашады. Ну, ашады шул. юк, ул ылысыңны бит монда не? Рананы Теге төзәтәң. төзәтә. Җырның исемен аңламадыгыз инде. Белмисез Юк. дөрес әйткән. Бөтенләй. Әйе, дөрес әйттегез. Тахир Асылгәрәй безнең инде композитор, җырчы һәм шагыйрь буларак беләбез. Һәм аның җыры "Якты юлым" дип атала. Һәм әлбәттә бу җыр менә шундый ничектер философия, мәхәббәт турында, ничек инде тормышта менә. По клипу не скажешь. Юнишләп менә ничектер карасаң, карап китсәк аңлап була бит. Һәм инде клипның оригиналын карап китик. Юлларыбызны үткән чакта сизми дә калабыз, белми дә калабыз. Ни өчен бирелә безгә сынаулар? Ни өчен Ходай Тәгалә урау юллардан иртә? Ни өчен җиңел, туры юллар безгә бик сирәк очрый? Адашып, хәлдән таеп, дөнья чигенә килеп чыккач та, бик аңлап булмый сынаучыны. Аңлашылады бу. Әйе. Ну. Аның гел шундый менә идеялары, продюсерский менә шундый. Әле Интересный уклон. бүгенге көндәсе булда бит әле ул. Әйе. Һәм инде икенче клипка күчәбез. Так. Киләләр булар. Бу индийский кино. Сөйнешеп киләләр. Рөстәм абыйның менә комментарийлары кызык. Көтеп утыра. Алма. Көтеп утыра. Алмалар әзерләп куйган. Так. Ага, все, күреп алдым моны. Шулай сикереп башладылар бөтенесе. Бу Булар татарча кемнәрсең? Little Буларны Big. танымыйм әле. Булар Или бу безнең кешеләр түгелме? бу җиләк җыйгандан Бу соң. безнекеләргә шаган инде. Мари урманында йөриләр бу гайбылар. Ойнасының менеджерымда сикереп чыксап торамагыз. Сез хат языгыз. Булай дип күрсәтеп тора. Benim шундый бер клип бар, конечно, 2007 елда. 2005 елын төшергән идек. Хәзер бит менә артка табы барабыз. Әйе. Модалар килеп кайта. Әйе. Бәлки сезнең клипны да алганнардыр әле, кем белгән. Идеясы бар инде, әйе. Илһамланып. Ойнас, Biz бәлки boş ver. син аңлыйсың миңа. Мин Аңламыйсың нинди Юк. клип икәнен. Ну бер нәрсәгә ошатып төшергәннәр инде моны. Юк, Теге исеме 80-нче, группаның. 90-нчы елларга юк. Ул исемен дә белмим. Оригиналын карап китәбез. Һәм инде бу Ыммаж дигән группа безнең уен дип аталган җыр. Әлеге җыр мәгънәсе
İtalyanca mı bu? Hintçe mi? İndişçe. Böyle keyifliydi de. Yok yok böyle keyifli. 84 yıl oldu. Әлеге җыр тормышның мәгънәсе турында һәм үз-үзеңне эзләү турында менә шундый. Шундай ук менә философик ниндидер мәгънә монда салынган. Кызык шундый клиптан соң Моны Кайткач бара кирәк. әйе җырның мәгънәсен карарга, менә тыңларга бик шәп. Һәм инде 4нче турга күчәбез. Ул безнең атала дәвам ит дип. Дәвам ит. Татар җырларыннан өзекләр китерелә. Кайбер сүзләре төшеп калган, кунаклар тәкъдим ителгән вариантлардан дөрес сүзләрне сайлап алырга тиеш. Димәк, сез әзер аңладыгыз кагыйдәләрне. Әйе. Һәм без башлыйбыз. Habibe düşendi yakırda Bugünü düşendi toyganışı Tüyünü şişendi telbeler Күңелем яранары Ага, Рөстәм абый әле теге настраиваться әйтеп утыра. Кіріп та кете алмадым. Димәк, әйдәс укып китәм, әнә ртуан бер тыңлыйбыз. Әпипә төшәм ди якырдан. Бүген үбешәм ди туйганчы. Тыйынны шишәм ди тел белән. Күңелем яраларын ямашы, аңлашы, ялашы һәм мойлашы. Оңлашы, наверное, менимчә. Аңлашы сезнеңчә шулай. Монда бар икән. Әйе, һәм айна син шулайсың. Шундый мәгънә Төшәм ди якырдан бүген үбешәм ди. тирән мәгънәле җыр. Тиенне. Күңел яраларын ямарга да була, конечно. Әйе. Тел белән. Ямашы да була. Телем белән күңелем яраларын аңлашы, менимчә бар. Ага. Ойназ, давай хәзер син. Ялашы булсын. Ялашы булсын. Тагын бер тыңлыйбызмы? Юк, сез уже Мәзәк сүз шуңа күрә монда мәзәк сүз барга тиеш. ялашы һәм аңлашы. Аңлашы. Сезнең фикерегез һәм тыңлап китәбез. Дөрес җавап ничек микән? Habibe düşendi yakırda Bugünü düşendi toyganışı Tüyünü şişendi telbeler Күңелем яранарын ялашы, ялашы Дөрес җавап. Ойназ, бу синең стильдәме? Ничектер менә син? Юк. Юк, синең стильдә түгел, әйме? Ну, прикольно, татарча һәм шундый татарларга сиңа хас ошады. булмаган. Зашло? Әйе. Зашло. Рөстәм абый, сез ничек уйлыйсыз? Ну, минем тәрбиям буенча аңлаучы, аңларга тиеш бит инде телнеме. Юк, Монда ялады инде, ну монысы яшьләрчәдер инде бәлки. Ну, әйе, бу мондай стилистика булгач, әлбәттә стандартный сүзләр булырга тиеш түгел инде. Анда менә шушы ялаш сезгә. стиль үзләренә килешә инде. Ялашы булды, әйе. Һәм инде бу гауга группасы һәм әпипә дигән җыр. Гауга. Әпипә дигән җыр. Дәвам итәбез. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Әгәр очкан булса, язмыш кушкан булса, кайтартырбыз аны. Яңадан, Яңадан. яңадан дип беләм мин. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Әгәр очкан булса, язмыш кушкан булса, кайтарырбыз аны. Яңадан минем вариант. Ну, минеке язлардан булсын. Яңадан һәм язлардан дип уйлыйлар. Кунакларыбыз һәм инде яңадан тыңлап китик һәм дөрес җавап. Яңадан. Язлардан тыңлап китик. Җырны яңадан тыңлап китик. Үпкән кышкан көннәр, җилгә очкан диләр, очмаган шул әле, очмаган. Әгәр очкан булса, язмыш кушкан булса, кайтартырбыз аны кышларда.
чыгарырбыз аны. Менә Һәм инде Ну, кышлардан дип уйларга да булайын анда. Ноль. Ишмаган шулар ишмаган. һәм инде кем җырлый? Не инде Гүлнара? Кем әле? Тимер Тимер Галиева бугай. Түгел. Тимирҗанова. Әйе. Шул инде Һәм шул. җырның исеме? Йолдызлар яңгыры. Өченче җыр. Өченче җырыбыз. Dünyada senin güzel gülüydün Saklanıp duyamadım saftaşlarıma Çekimdir Özüp seni minen uğurlap gitti Esina Тикунҗидейде. Роза розасы югеле. Та-та-та-гайым, роза гөлкәйем, роза гөлкәйем. Рөстәм абый. Сез дә шулай дип уйлыйсыз, не? Килешәсез белән. Килешәм дип. Килешмәскә тиеш бит инде мин мондаймы? Ни буенча? Шуңа күрә килешмим мин. Алдан кычкырып куйдым, чтобы деген. Әйе, Ойназ беренче җавап бирде, һәм ул хатынлыйбыз. Бәлки дөрес түгелдер. Dünyada senin güzel gülüydün Saklanıp duyamadım saftaşlarıma Çekimdir Özüp seni minen uğurlap gitti Esina Çekuncideydi Роза розасы югеле. Һәм инде бу Элвин Грей. Һәм аның җыры Роза Юльякшин. Әйе, Роза җыры иде, һәм инде Роза. әлбәттә Ойназ безнең дөрес җавап бирде. Димәк, бу безнең уеныбызның ахыргы Биттеме? туры иде. 4нче ахыргы туры. Һәм инде Алланың зур рәхмәте яусын сезгә безгә килгәнегез өчен. Сезнең фикерләрегез ошадымы? Күңелле булдымы? Ләкин әле җитеп бетмәдеме сезгә? Мин әле башланып кына, Әйе. әле жылына гына башлаган идек. Жылнана башланган мәттә гел шулай токты бит ул. Менә шулай инде Айнас яшь егет буларак, яшь гомумән алганда заманча җырларны яхшы белә. Рөстәм Ул шул нидә, өлкәдә төркем булгач битендә алар шундый яшьләр өчен күбрәк иҗат итә, шуңа күрә ул шулай булырга тиеш иде. Сиңа молодец, уңышлар телим. Безгә менә Сезгә ялкын бит инде ул ялкын. Ул һәрвакыт янып торырга тиеш, җылтып торырга тиеш, яктыртып торырга тиеш. Һәм яшьләрне шундан да дөрес юлга, дөрес эшкә өнди торган әйбер булырга тиеш. Ялкын дигән сүз ул бик тирән әйбер. Айназ, менә синең фикерең Рөстәм абый белән аралашканнан сез бит әле алай дип аралашканыңыз булмады. Юк, юк. Менә бүген безнең шундый уникаль выпуск, күрәсезме? Шуңа күрә мин дулкынланып утырдым да инде. Рөстәм белән күндә-көн булай сөйләшеп, аралашып утырган бит инде. Шуңа күрә мин менә ярты передача буе, наверное, күренмәгәндер инде ул. Но эштән дулкынланып утырдым, калтырап. Молодец. Ләкин бер шулларым биткәни генә передачада битте. Уенда бетте. Уенда битте. Нәрсә әйтәсем килә, ялганга зур рәхмәт. Зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Бик кызыклы уен булды дип уйлыйм. Һәм сезнең белән күрешүгә бик шатмын. Безнең белән шулай бер дулкында булганыгыз өчен һәм безне хөрмәт итеп, шундый зур кешеләр янына чакырган өчен. Рөстәм абый, сезгә бик зур рәхмәт. Дуслар, безнең социаль челтәрләргә язылырга онытмагыз, лайклар куярга онытмагыз, һәм инде әлбәттә иң кирәкле сүз ул подпишитесь на этот канал. Һәм инде әлбәттә колокольчик куярга онытмагыз. Рөстәм абый яхшы катып утыра инде. Теләсә яшәү дип. Һәм инде әлбәттә комментарийларыгызны без укышакбыз, үз фикерегезне язырга онытмагыз. Начар булса да, яхшы булса да, без аны күрәбез. Һәм инде әлбәттә критиканы кабул итә алабыз. Бик зур рәхмәт караганыгыз өчен. Пока-пока. Пока.